Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Ahlak derslerini devam etemiz. Biz sizin bilen zor temаны tamamladık. Eti-eni hakkı. Eti-eni hakkı bilen beyli bulgan kaybır meseleler. Eti-enini rencitu. Eti-eninin rencişinin bik tiz kiluvi. Uzgan derste ol hadisini öttük. Şolay bit. Hem әти-әниден соң біз көшебіз туғаннарға дедік. Шолай бит. Hem başladık. Туғанлық. Аллах Тағала бізді туғаннар хuzurunda yaşata. Туғаннары біз білен болдыра. Шолай бит. Hem ең бірінші, мына Аллах Тағала өзінің махлуқларын yoqtan бар қылғаннан соң біз сіздің білен айттық. Туғанлық шықты алға дедік. Хадис шолай бит. Hem туғанлықны хатта біз көз алдына келтіреміз, өзін бір махлуқ етіп, шолай бит. Яғни аяқлы қоллы кібік етіп, яғни жан иясы кібік енді. Ол шықты деп айтамыз бит. Hem өз тілі білән Аллахы Тағалаға дұға қылды. Нәрсе дейді? Раббым мені үзілуден сақла дейді. Раббым мені үзілуден сақла дейді. Hem Аллах Тағала шушы махлуғына hürmet bilen, ihtiram bilen нәрсе дейді? Әгер де сені üzgen kişiden min üzülsem, hem seni saqlagan kişini, senin bilen beylenişini saqlagan kişini min saqlasam, beylenişte bulsam, sen riza bulursun mu dedi. Şul hadisini öttük beti mi? Sen riza bulursun mu dedi. Qarağız, Allah Teala nindi hürmet korsete bu mahluğuna. Hem туғанлық әлбәттә риза булырмын дейді. Аллах Тағала bu сенікі дейді. Bu сенің хақың дейді. Міне кішілік башында ук, инде алдан ук Аллах Тағала гарантия берді. Вағда берді шушы туғанлыққа. Һәм бу дөнья біткенше давам итәчәк. Дөнья біткенше давам итәчәк. Бу кагыйда, бу тормыш кагыйдасы. Менә иртә белән кояш чыгамы? Бу Аллах куйган кагыйда. Көн белән төн алышынамы? Бу Аллах куйган кагыйда. Qor oqmı? Bu Allah koygan qagıda. Bilmem, tağın indi. Su yuvuşmu? Bu Allah koygan qagıda. Mana bu tabiat qagıdaları. Законы природы деп айтабыз. Шулай бит, физика законнары. Нәқ шуның кебек Аллаһы Тәгаланың иҗтимагый qagıdaları бар. Социальный qagıdaları бар. Әгәр дә галәм табигать qagıdaları табигатьнең тормышын tertipke salsa, mana bu sosyal qagıdalar, ijtimai qagıdalar kişilərinin bəxtlərin, bəxtsiz boluların, boy boluların, xeyirçi boluların, dərəcəli boluların, dərəcəsiz boluların kili. Mana bu sosyal qagıdalar. Çünki Allah'ın iki qagıdaları var. Mana şu iki yönəlişdələr. Mana bu sosyal qagıdalar, alар turunda ayırım dərslər ötkərigə bular. Ул zor tema. Mana bu sosyal qagıdalar, məsələn, нәрсә çeşsən şunu urasın. Kişi özünü özgərtmiş, Allah onu özgərtmi. Бар бит менә бу берлә. Аллаһка bir adım ясасаң, ул сиңа 10 adım ясар. Шулай бит инде. Әтиәнеңне зурласаң, ризыгың арта, бәхетең арта. Әтиәнеңне рәнҗетсәң, киресенчә сиңа хәсрәт төшә. Менә бу Аллаһ куйган иҗтимагый qagıdalar. Менә шуларның берсе дөнья биткәнчә менә бу qagыда барачак. Туганың белән бәйләнешсәң, туганыңа якынайган сайын, кемгә якынаясың? Аллаһка. Аллаһ сине үзенә якынайта. Туганыңны ярак айткан сайын, Аллаһ сине үзеннән, үзенең рәхмәтеннән, саклауыннан, яклауыннан, бәрәкәтеннән ул сине ярак айта. Туганыңнан ваз кичтең, Аллаһ синнән ваз кичә. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бәйләде. Кирәкме сиңа Аллаһ? Кирәкме сиңа Аллаһның яклауы, саклауы, бәрәкәте? Шап туганыңа. Килә, яса, tüzet tuğanın bilen oranlı. Bu dünya bitkенче devam etecek. Anlarsın indi biz Muhammed suresinin 22-23 ayetlerini qaradık. Anda indi Peygamberimiz ul ayetlerini okudu. Şu hadisini söylегәннән соң jir üstünde hakikatten taypılıp, jir üstünde buzukluk kılırsızdı, kıla başlarsızdı, hem tuğanlık jiplerinizini üzürsüzdü, alarga Allah'ın lağneti bulurdu. Bu ayet күрсәтә нәрсәне? Kim tuğanlık jiplerin üzə, tuğanlarından vaz kişə, ana Allah'ın lağneti düşə ekan.
Ләгънәт дигән сүз инде бетте, Аллаһның рәхмәте юк дигән сүз. Шуның белән тукталдыкмы? Кем ул туганнар? Аларны карадыкмы? Карамадык, әйме? Әйдәгез карыйбыз, кем соң ул якын туганнар? Кем ул якын туганнар? Әлбәттә инде якыннарның якыны инде, ансы инде синең әтиәниең беренче урында. Шулай бит инде, әниең. Иң якыны синең 4 туганың. 3 тапкыр әниең һәм 1 тапкыр әтиең инде. Ансы аңлашылды. 4 урын. Шулай бит инде. Әтиәни, әби бабай, балаларың, оныкларың. Демәк, менә уртада кеше, тақта безнең кушылмаган инде, язып тормыйм. Менә уртада кеше тора. Аның үстәге туганнары кемнәр була? Нәсәп. Исегездә калыр. Менә татарда нәсел, нәсәбе диләр. Безнең күп вакытта моны язучылар үзләре дә аңламый нәрсә әйткәннәрен. Чөнки нәсел, нәсәп ул сиңа кадәр булганнар. Әтиең, әниең, әбиең, бабаң, нәсел синнән соң булачаклар. Балаң, оныгың һәм алга таба киләсе буыннарың. Менә шуңа күрә нәсәбең, нәселең. Булар синең әлбәттә туганнарың. Шулай бит инде. Мәсәлән, әби бабай минем әни түгел, син минем юк, ул минем шулай ук әнием, минем әниемнең әнисе ул, минем әтиемнең әнисе ул. Шуңа күрә әби бабайлар, балалар, оныклар, алар бер дәрәҗәдә инде. Бер дәрәҗәдә алар синең өчен мәхрәмнәр, алар синең өчен иң якын кешеләр. Киттек. Синең әниеңнән, синең әтиеңнән туган. Булар синең бер туган. Абыең, энең, апаң, сеңлең булырга мөмкин. Шулай бит? Бу синең родные братья, родные сестры. Булар синең алга таба иң якын мәхрәмнәрең. Шулай бит инде. Чөнки сезнең әтиегез бер, әниегез бер һәм монда әле тагын аның кызыгай берсе бар, хәзер аны аңлатып китермен. Ул хадискә барып җиткәч инде, алдан сикермик. Димәк, менә синең бу бер туганнарың. Булар синең мәхрәмнәрең. Шулай бит инде. Мәхрәм дигән сүз, менә мәхрәмнәр алар иң якын туганнар инде, кстати. Мәхрәм. Мәхрәм кем ул? Харам сүзеннән алынган, сиңа өйләнү, кияүгә чыгу, никахлашу харам булган кешеләр. Харам булган кешеләр. Мәсәлән, кызның әтисе аңа мәхрәм. Ул әтисе янында яулыксыз йөри ала, әтисен кочаклый ала, әтисен үбә ала, чөнки алар мәхрәм. Шулай бит инде, аларга никах ярамый бит инде, үз балаң ниң белә. Шуңа күрә булар иң якын. Бер туган абыйсы, инесе, апасы, сеңлесе, булар мәхрәмнәр. Киттек, менә иң беренче нәсел нәсәп бит инде, аннан соң мәхрәмнәр. Аннарысын алга таба барабыз. Синең әти әниеңнең бер туганнары. Бу булай инде родной дядя, родная тетя. Гарәп телендә халатун, халун, бу әни ягыннан булай инде үз исеме белән бара. Гарәп теленең байлыгы инде ул. Әтинең бер туган абыйсы, инесе, сеңлесе, апасы халун, халатун, әнинең аммун, амматун бу яктан булай инде. Синең родные тети һәм родные дяди. Булар синең шулай ук якын туганнарың. Якын туганнарың. Аңлашылдымы? Аннарысын китә аска таба. Синең бер туганнарыңның балалары. Кемнәр була булар? Племянниклар, племянницалар була. Менә шушының белән ябыла нәрсә? Иң якын туганнар, мәхрәмнәр. Менә бу кешеләргә үзара өйләнешү, никахлашу ярамый. Шуңа күрә булар якын туганнар санала. Менә булар шушы круг белән, хәтта хатын-кыз яулык яба икән, бу кругта ул япмаса да була, ул аның мәсәлән племянникларын килде икән, хатын-кыз яулыгын япмый. Бу племяннигын кочаклый ала, үбә ала, әзмәүрдәй үзеннән зур ират булса да, һәм ират та кыз балаларны кочаклый ала, ул аның якын туганнары санала. Менә бу мәхрәмнәр инде. Шулай бит. Алга таба инде ерагая башлый туганнар. Туганнан туган, тудык, двоюродныйлар, троюродныйлар. Шәригать буенча алар хәтта мәхрәм дә түгел. Двоюродныйлар, алар мәхрәм түгел. Менә шуңа күрә, мәсәлән, синең бер туганнарың белән, синең балаларың белән, синең бер туган апаңның, сеңлеңнең балалары, алар уже двоюродныйлар. Шулай бит. Алар бу кругтан чыга. Алар да туган. Ләкин иң якыннары менә шушы мәхрәмнәр инде. Аңлашылдымы? Булар иң якыннары. Шуңа күрә араңны төзегәндә, мөнәсәбәтеңне төзегәндә беренче чиратта кемнәрне куярга? Менә шушы
түгәрәк ішіне кірген мәхрәмнәреңне беренче чиратта куярга кирәк инде. Беренче чиратта аларның тормышларын кайгыртырга, аларга кирәк булса ярдәм итәргә һәм монда инде ничек итеп туганлык җепләрен ныгытырга. Әлбәттә, сәлам белән исәнләшеп, күрешеп торырга кирәк. Шулай бит инде. Әйе. Аннары соң элемтәдә булырга кирәк, элемтәдә булырга кирәк. Бүгенге көндә инде телефон бар, бүгенге көндә видеозвоноклар бар. Шулай бит инде. Мәсәлән, бүгенге көндә рәхәтләнеп, аңа яшь кеше булу шарт түгел. Әби бабай, мәсәлән, рәхәтләнеп, ул WhatsApp-ны ача да 3-4 туганына бер юлы шалтыраталар, һәм бөтенесе бер юлы трубканы алалар. Демәк, 3-4 туган бер юлы сөйләшә ала, 5-6 кеше. Видеолар белән менә монда бөтенесенең дә чыга. Монсы апасы, нидәге Екатеринбургтагы, монсы Владивостоктагы абыйсы. Мәсәлән, монсы Америкага киткәне каяндыр племянник, менә монсы бөтенесе күренә. Целый монда не Путинның не инде ни белән региональный руководительләр белән үткәргән совещаниесе кебек рәхәтләнеп, бүген бер нинди авырлык юк. И бушка. Бер тиен акча түлисе. Шулай бит инде. Менә ул тәвассул, ягъни элемтә булдырып тору. Шулай бит инде бер-береңнең исәнлеген белү ниту. Әлбәттә, зиярат кылу дигән сүз монда барып хәл белү дигән сүз. Зиярат сүзе кызганыч бүген татар телендә дөрес кулланылмый. Чөнки зиярат бездә инде ул каберстан. Шулай бит инде, каберстан турында сүз бара. Ислам дине каберләрнең барып хәлен белергә чакырган, Алланы зиярат кылу дип аталган. Шуннан кирип калган инде ул минемчә каберләрне зиярат итү, зиратка бару. Син кая барасың? Зиратка барам. Зиратка, ягъни хәл белергә барам мәрхүмнәрне. Шуңа күрә зиярат кергән. Әмма мин исән сау булган авылга кайтып әниемнең хәлен беләм икән, мин зиярат итәм. Ягъни бу az-зияра дип атала. Зияра язур, зара хәл белү дигән сүз. Барып хәл белү. Посещение, әйе. Һәм, мәсәлән, телефон, анда видеозвонок, башкасы хат язу анда, кем ашадыр сәлам җибәр, ул берәйбер, ләкин алар инде берсе дә барып, өенә кереп, бергә утырып, чәй эчеп, кочаклашып, үзара рәхәтләнеп, гапләшеп, зиярат кылуга җитми берсе дә. Шуңа күрә исламда ул үзе бер ничек әйтергә, үзе бер гыйбадәт булып тора. Үзе бер гыйбадәт булып тора, барып кемнеңдер хәлен белү, моның инде адым сайын савап. Хәтта беләбез, авыруның хәлен белү турында хәдис бар. Шулай бит инде. Иртә белән барып кем авыруның хәлен белсә, көне буе 70 мең фәрештә аның өчен салават әйтер ди, дуга кылыр, истигъфар кылыр ди. Әгәр дә кич белән бер авыруның кирип хәлен белсә, иртәнгә кадәр төне буе нәрсә 70 мең фәрештә сиңа дуга кылыр ди, истигъфар кылыр ди. Шуңа күрә бер-береңне зиярат итү, бер-береңә яхшылык кылу, ниндидер күчтәнәчләр бирү, ниндидер аңа синең ярдәмең кирәк, бәлки аның анда туганыңның, белмим, котел эшләмидер авылда, әзрәк кенә барып котелын ясап килү, каядыр анда кыймасын төзәтергә кирәктер, белмим, машинасын каратырга кирәктер, аның өчен авырдыр ул. Син яшәрәк кеше, мәсәлән, племянниганың бардың, абыеңның машинасын алдың, каядыр илттең, шулай ярдәм иттең. Бәлки акча белән ярдәм кирәктер. Шулай бит инде. Мәсәлән, бүген көндә бит бары пенсияның дәрәҗәсе бер, анда 15-16 мең пенсия белән әллә каерак китеп булмый, бәлки аның әнәсе 150 меңгә акча эшлидер, 200 мең акча, бизнесмендер ул, бәлки миллионын эшлидер ай сайын. Проблема түгел. Бүген көндә бөтен мөмкинлек бар сәләте булган кешегә. Шулай бит. Һәм әлбәттә аңа азрак ярдәм кирәктер. Менә шуңа күрә монда теге әти-әни турында без әйттек бит инде. Әти-әнине син карага тиеш, син тәрбияләргә тиеш. Монда инде бәлки аның үз баласы бардыр, бәлки аның үз тиешле кешеләре бардыр дип әйтик инде. Әмма бәлки аның баласының хәле авыррактыр. Бәлки ул синең кебек сәләтле бизнесмен түгелдер. Шулай бит. Шуңа күрә кешеңнән килә икән, акча белән дә ярдәм итәргә була. Мәсәлән, җомга садакасы җибәрергә була, бәйрәмнәрдә бирергә була. Бәлки ниндидер, мәсәлән, машинасын алыштырырга йөри. Синең возможностьң бар. Нигә бар да әйт, абый диген, давай машина алыштырганда миңа да эндәшерсең диген. Шунда 100 мең акча бирәмен диген. То есть акчасы бар икән, бирсен туганнарга. Чөнки ул бит аны бары каядыр бирә. Мәсәлән, мин беләм мөселманнар, алар бар шундый мөселманнар, алар бик күп акча бирәләр Аллаһ юлында. Закат кенә турында сүз бармый.
Ансы зәкат, ансы обязаловка, ансы фарыз. Ләкин мин беләм, кардәшләр, монда мәчет салалар, монда бирә, монда мәдрәсә төзиләр, монда бирә. Әмма шул ук вакытта ул кешедән ул кардәшкә сорау бирергә була. Ә син туганнарыңа бирәсеңме? Чөнки туганлык өчен 2 әҗр диде. 2 әҗр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында хатын кызларга вагаз сөйли. Элек бит микрофон булмаган. Мәсәлән, ярый без хәзрәт минбәргә баса да микрофон сөйли, аны бөтен мәчет түгел, кирәк булса бөтен Рәсәй тыңлый. Кем YouTube'тан, кем нидән. Шулай бит, бөтен мөмкинлек бар, телеграм аша. Элек бит инде микрофон юк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ирләргә сөйләгәндә, гаиттә чыгып, аннан хатыннарга аерым сөйләгән. Еш кына шулай булган. Ну, нәрсә эшлисең? Ләкин хатын кызларга да насихат кирәк бирергә. Һәм бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннарга насихат биргәндә нәрсә ди? Үзегезнең бизәнү әйберләреннән булса да закат бирегез ди, садака бирегез ди. Ләкин Ханафи мәзһәбендә юк инде андай бер, шулай бит? Ул Ханафи аны башка төрле аңлата, Ханафи мәзһәбе. Ярар. Ягъни закат бирегез ди инде. Ярар, хатын кызлар вагазны ишеттеләр, шулай бит инде. Хәзер шуларның берсе Зәйнәп. Зәйнәп ул Абдулла ибн Мас'удның хатыны. Абдулла ибн Мас'уд дигән сахаба була, бик зур галим. Кстати, безнең мәзһәбтә үзенең урынын алган, үзенең өлешен алган фикъта зур галим. Ләкин нишисең, галимның акчасы булмый, мохтаҗ була. Ә хатыны бай була, машалла. Әйе. Шуннан соң Зәйнәп нәрсә эшли? Ул ярдәм итә иренә. Үзендә содержать итә, ирендә, ну, булган инде шулай. Ярар, шуннан соң өйгә кайта да Пәйгамбәребезнең вагазын уйлый инде. Менә закат бирегез дип әйтә ди. Шуннан соң иренә әйтә Абдуллага. Каралы ди, мин сиңа гына бирсәм буламы икән закатны ди. Закатны сиңа гына бирсәм буламы ди. Мәсәлән, без беләбез бит инде якын туганнарга закат бирелми. Шулаймы? Ләкин кемнәргә бирелми закат? Кемнәрне син булайда тәэмин итәргә тиеш. Аларга закат бирелми. Мәсәлән, син закат бирүче, мин мәсәлән закат бирүче ди. Минем акчам бар, закат бирергә тиеш. Әмма мин закатны әниемә бирәм ди. Мин әнигә бирә алмыйм закатны. Ни өчен? Чөнки мин әнине булайда содержать итәргә тиеш. Һәм минем әнием мохтаҗ булып, мин кайдыр закат биреп йөрим икән, ул дөрес түгел. Син закатыңны биргәнче башта әниеңнең мохтаҗлыгын битер. Шулай бит инде. Ул бит закат бирелә синең гаиләңнең, якыннарыңның ихтияҗлары канәгатьләндерелгәннән соң. Когда ты закроешь потребности тех, кого ты обязан содержать, син аннан соң калганыннан закат бирәсең. Шәригать әйтми, хатыныңның авызындагы ипине тартып алып мохтаҗларга бир дип. Юк, башта ашат, эшерт, киендер, булдыр, аннары соң закат бир. Ә монда син килеп чыга, ир хатынына закат бирә алмый, ир баласына закат бирә алмый, ир әнисенә закат бирә алмый, чөнки аны булай дагын нишләргә тиеш? Тәэмин итәргә тиеш. Шулай бит. Әмма хатын иренә, шәригать буенча хатын ирен содержать итәргә тиешме? Юк. Вообще хатын кызга рәхәт тормышта аңа. Ул вообще бер нәрсә тиеш түгел. Баш шулай булып чыга бит инде. Давай ашат мине ди. Давай ишерт мине ди. Давай тәрбиялә мине ди. Ир чаба, хатын чапмый алай. Шулай бит. Ну, хатынның үзенең эше күп. Ярар. Абыйлар, сеңелләр, әгәр дә сеңел синдә, синең кулыңда икән, мәсәлән, ире юк, аның ние юк, син аны карыйсың, синдә яши икән, инде бер хәл инде. Әгәр дә ул кияүгә чыкты икән, мәсәлән, аның ире бар, ләкин алар мохтаҗ, Аллаһу алам, анда инде ярый дип әйтүчеләр бар. Чөнки ул синең кул астында түгел, аның ире карага тиеш, әмма хәлләре мөшкил мәсәлән. Монда инде, яра, безнең фикъ дәресе түгел ха. Ярар, Зәйнәп сорады Абдулладан. Тиеш микән ди. Шуннан соң әйтә, бар ди Пәйгамбәребездән соралы ди. Хатыны Зәйнәп әйтә Абдуллага. Бар ди Пәйгамбәребездән соралы, мин сиңа гына бирсәм буламы икән ди. Мохтаҗ бит инде ире. Ама закат бирергә кирәк. Шуннан Абдулла әйтә, юк, мин сорамыйм, үзең барып сора ди. Үзең барып сора ди. Шуннан Зәйнәп чыгып китә инде. Зәйнәп чыгып китә, шуннан ди Пәйгамбәребезнең өенә килсәм, анда инде хатыннар җыелганнар ди, бу сорау белән ди. Так, безгә нишләргә дип. Закат буенча сораулар туган. Шуннан Билал ахыры, ялгышмасам, Билал радиллаһу анху, ул ишек төбендә басып тора. Шуннан соң Зәйнәп әйтә, Пәйгамбәребездән соралы ди, мин Абдуллага бирсәм буламы ди закатымны ди, садакамны ди. Шуннан соң, ләкин мин дип әйтмәди. Мин сорады дип әйтмәди Пәйгамбәребезгә, кем икәнен әйтмәди. Ярар ди, Билал киреп китә инде.
Шуннан соң пәйгамбәребезгә әйтә, анда ди хатын кызлар килгәннәр ди. Менә сорыйлар ди, ирләренә закат бирсә буламы дип ди. Шуннан соң, кем соң алар ди? Бу бит инде әйтмәскә кушты инде. Пәйгамбәребез әйтә, кем соң ул ди? Шуннан соң Зәйнәп ди, Зәйнәп килгән ди. Кайсы Зәйнәп ди? Зәйнәпләр күп бит инде. Бәлки ул теге бай сахабаның хатыны Зәйнәп турында сүз барады. Пәйгамбәребезгә белергә кирәк, кем турында? Шуннан соң ни ди? Габдулланың Зәйнәбе ди. Пәйгамбәрбез аңлый инде, Габдулла ибн Мас'уд ул мөхтаҗ. Шуннан соң әйеди, ул 2 савап алыр ди. 2 әҗр алыр ди. Беренчесе әҗрүл караба, туганлык савабы. Якын кешесенә ярдәм иткән өчен, икенчесе садака әҗре алыр ди. Менә шуңа күрә туганлык, хәзер без беренче карадык, кемнәр алар туганнар, һәм ничек итеп туганлык җепләрен бәйләргә дигәч, бер-береңә сәлам бирү, элемтәдә тору, аралашу, изгелек кылу, кирәк булса ярдәм итү, хәтта динебез нәрсә ди? Хәер садаканы да хәерлерәк туганнарыңа бирергә дип әйтә инде. Һәм моның турында әле тагын безнең булыр ие. Киттек алга таба. Киттек алга таба. Димәк, кешелекнең башында ук гарантия алды туганлык үзенә. Шулаймы? Все, туганлык алды. Аллаһы Тәгалә нишли? Туганлыкны бәйләгән кеше белән бәйләнештә була, туганлыкны үзгән кешедән Аллаһ Тәгалә өзелә. Һәм Аллаһның ләгънәте, Алла сакласын, туганлык җепләрен үзүчегә була. Киттек алга таба, икенче хадис. Бу хадисне безгә Айша радиллаһу анха сөйли. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ар-рахиму муаллакатун бил-арши тaqul." Туганлык эленеп куелган гарешкә. Карагыз, Аллаһы Тәгалә гарешкә мохтаҗ булмаса да, ул бүйек гарешне ясады. Шулай бит инде, аның үзенең бүйеклеген күрсәтер өчен. Һәм шушы гарешкә Аллаһ Тәгалә теләсә кемне, теләсә нәрсәне куймый. Шулаймы? Аллаһының гарешендә тора, эленеп нәрсә? Туганлык. Туганлык җепләре. Һәм шушы туганлык җепләре гарештә эленеп торалар, һәм шушы сүзне әйтәләр ди. Мән васалани васалахуллаһ, ва мән катаани катагахуллаһ. Кем мине бәйләсә, мин аның белән, Аллаһ аның белән бәйләнә. Кем мине үссә, Аллаһ аннан өзелә ди. Кем мине бәйләсә. Шул ук мәгънә индеме? Бу хадис Имам Муслимда килә. Һәм менә монда галимнәр әйтәләр. Бу туганлык җепләренең сүзе 2 мәгънәне бирә безгә ди. Беренчесе информативный характер була инде. Ул безгә мәгълүмат бирә. Ул безгә дает знать. Кем Аллаһта, кем туганлык җепләрен бәйли, Аллаһ аның белән бәйләнештә була. Кем туганлык җепләрен үзә, Аллаһ ул бәндәсеннән үзелә. Бу беренчесе информация безгә бирә, мәгълүмати чара буларак. Икенчесе бу дуга ди. Буларга мөмкин ди. Ягъни дуга кыла. Кем мине бәйләнсә, мине ныгытса, Аллаһ та аның белән бәйләнештә булсын. Дуга кыла. Кем мине үссә, Аллаһ та аннан өзелсен. Ике мәгънәсен бирә ди бу сүзләр. Шуңа күрә кайсы гына булса да, бу туганлыкның дәрәҗәсен күрсәтә. Туганлык димәк иң өстә, җәннәтләрдән өстә. Чөнки, мәсәлән, 7 кат күк бар дисәк, хадисләрдә килә, җәннәт 7-8 катларда дип килә. Ягъни, икенче бер хадистә килә, җәннәтнең иң өстене кайсы әле? Фирдәүс җәннәте, шуннан бөтен елгалар агып чыга җәннәтнең. Фирдәүснең түбәсе нәрсә дип килә? Гарш дип килә. Фирдәүснең түбәсе арш. Ягъни Фирдәүс җәннәтеннән соң Аллаһның гаршы килә дип килә. Туганлык кая эленгән? Гаршкә эленгән. Карагыз. Туганлыкның урыны кайда? Шуңа күрә туганлык ул урысча әйткәндә это не шутка. Ул бик зур нәрсә. Шуңа күрә синең туганың ул бик опасный кеше. Бик опасный кеше. Ни өчен? Туганың белән шаярсаң, с кем будешь иметь дело? Аллаһы Тәгалә белән. Алла сакласын. Бу икенче хадис булды. Димәк, ике мәгънәсе бар инде хадисның. Беренчесе ул безгә информация җиткерә, хәбәр ирештерә, белегездә. Икенчесе дуга кыла. Дуга кыла гарештә инде. Менә ике мәгънә. Өченче хадис.
Абдурахман ибн Ауф тапшыра. Шулай ук бик мәшһүр сахабасы пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям. Сәми'ту Расулаллаһи якул ди. Мин дә сөйкле пәйгамбәребезнең шундый сүзләрен ишеттем ди. Аллаһы Тәгалә әйтте ди. Демәк, бу нинди хадис? Кутси хадис дип әйтелә. Русча священный хадис, изге хадис инде. Монда пәйгамбәребез Аллаһы Тәгалә әйтте дип Аллаһның сүзен безгә әйтә. Ләкин Коръан түгел бу. Чөнки хадислар алар бүленә. Бар бу мәсьәләдә хадис ан-набави, пророческий хадис, пәйгамбәребез Аллаһтан мәгънә алды да үз сүзе белән әйтте. Бар кутси хадис, ягъни Аллаһның сүзләрен пәйгамбәр безгә ирештерде. Бу кутси хадис. Пәйгамбәребез әйтте ди, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ана-р-Рахман", мин Рахман, рахимле Аллаһ, "Ва хия-р-Рахим", ул туганлык ди, Рахим. Карагыз, гарәп телендә туганлык ничек була? Рахим. Рахим. Рахман, ар-Рахим, Аллаһның ике исеме ар-Рахим. Ар-Рахим бар. Бу Аллаһның рахимле дигән. Шул сузмый торган ясыз ар-Рахим бу туганлык. Бер тамырмы? Бер тамыр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин рахимле, ул рахим, туганлык." Шақақту лаха исман мин исми ди. Мин туганлыкка үз исемемне бирдем ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Туганлыкка мин үз исемемне бирдем ди." Карагыз. Бу инде ничек була инде бу? Бу мәсәлән менә валиллаһил мәсәлул агъла, без Аллаһны чагыштыра алмыйбыз, ләкин аңлар өчен, мәсәлән, бер әти, белмим, тормышта бәлки буладыр шундый хәл, шул кадәр улын көтә, шул кадәр улын зурлый, ул әйтә: "Улым, мин сиңа үз исемемне бирәм" ди. Син минем исемне йөртергә тиеш ди. Мәсәлән, бу бит инде бик нык зур доверие, бик зур дәрәҗәне күрсәтә. Шулай бит инде. Менә мин сиңа башка исем бирмим, үз исемемне бирәм дип инде. Менә шуның кебек нәрсә? Карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ана-р-Рахман. Аллаһ Тәгалә ана Аллаһ дими. Каядыр әйтә: "Мин Аллаһ" ди. Шулай бит. Монда әйтә: "Мин ар-Рахман", туганлык ул Рахим ди. Һәм мин туганлыкка үз исемемне бирдем ди. Карагыз. Туганлыкның исеме белән Аллаһның исеме бер. Бер тамырдан. Рахимлек. Шулай бит инде. Һәм нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? "Ва ман васалаха васалтуху, ва ман ката'аха бататтуху" ди. Кем аны бәйләсә, мин аның белән бәйләнештә булам ди. Кем аны өссә ди, нәрсә? Мин аны үз рәхмәтемнән ярак әйтәм ди. Үз рәхмәтемнән ярак әйтәм ди. Менә монда Аллаһның Аллаһ исеменнән ясалмаган, рәхимле исеменнән ясалган. Шулай бит, чөнки туганлыкта нигезендә рәхимлелек ята. Әле монда тагын бер кызык әйбер бар. Хатын кызның аналыгы, матка бар бит. Нәрсә ул матка? Аның ичендә бала ясала. Шулаймы? То есть это некий цех, где Аллаһ Тәгалә изготавливает новые создания. Яңа бер нине, шулай бит? Ул да рахим дип атала. Чөнки монда бит инде хикмәт нәрсәдә? Ике бер туган кем ул? Икесе дә бер аналыкта ясалган һәм үзенең беренче тәүге ризыгын шунда тапкан. Шулай бит инде. Юк, алигзәк булмаса да, апалы-абыйлы булса да, берсе, понятно, башта ясалды, икенчесе 2 елдан соң булды шунда, 3 ел. Ләкин шунда ясалды. Шуңа күрә аның ул урыны да хөрмәтле. Һәм нәрсә? Алар бер карында ясалганнар һәм шушы бер карында тәүге ризыкларын тапканнар. Шуңа күрә алар бер туганнар. Менә аларның ясалыш, чөнки исламда нәрсә генә әйтсәк тә, кешенең ясалышы сотворение. Аллаһ Тәгалә әйтә, это нечто великое ди. Ул бик күп урында әйтә, мин кешене ясадым ди. Мин кешене юктан бар кылдым ди. Без сезләрне юктан бар кылдык, әниләрегезнең карыннарында ди. Фи зулуматин салас, без сезне яраттык 3 караңгылык эчендә ди. Аны хәзер галимнәр әйтәләр, 3 караңгылык, берсе брюшная полость, икенчесе стенка матки, өченчесе плацента дип әйтүчеләр бар. Современный тәфсирендә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әнинең карынын бик күп әйтә. Аннан әти-әни хакы турында әйткәч, кем турында әйтә? Әнисе баласын авырлык белән күтәрде, авырлык белән тудырды, күкрәк сөтен имезеп үстерде ди. Шулай бит инде. Шуңа күрә бик күп сүз бара менә бу карын турында. Ул карын
андый карын иратта юк, шулай бит инде, хатын кыз гына бала таба. Һәм шуңа күрә әни дәрәҗәсе килә. Бөтен әйбер бәйле. Чөнки бу затка ни өчен Аллаһ әни дәрәҗәсен бирде? Чөнки бу затны Аллаһ кулланды нәрсәдә? Үзенең яңа затын ясауда. Шуңа күрә все посредники монда в доле. Әйе. Ванишкурли вали валидейк диде. Рәхмәтле бул миңа, һәм әтиеңә диде. Чөнки бу баланы үстерүдә Аллаһ Тәгалә кулланды. Моның күңеленә салды әнигә, син яратачаксың, гомереңне жәлләмичә бу балаңа бирәчәксең, әтинең күңеленә салды, эшлисең, хезмәт итәсең. Шуңа күрә миңа рәхмәтле бул һәм әтиеңә ди, иләйел масир, миңа кайтачаксыз ди. Менә шуның кебек монда да карагыз, әнинең дә рахим. Менә булар бөтенесе бер исемдә. Аллаһ Тәгалә туганлыкка үз исемен бирде. Это не шутка. Бу бик куркыныч әйбер. Туганлыкны үзү, демәк, бу бик куркыныч әйбер. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Кем аны үзде, мин аны үзәм диде. Кем аны бәйләде, мин аның белән бәйләнештә булам ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә рахимле. Ул рахим. Әйе, үзенең исемен бирде. Бу күрсәтә, чыннан да туганлыкның Аллаһ каршында дәрәҗәсе зур. Аллаһ шиксез рәхмәт иясе. Инде туганлык ул менә бу якынлык. Шушы туганнар арасында бер-берсенә якын булулары. Менә бу якынлык харабатун дип әйтелә. Акриба дип әйтәләр. Теге якыннар диләр. Якыннар, ягъни туганнар инде родные. Нидән рус телендә, татар телендә карасаң, туган туу белән бәйле. Шулай бит инде. Бер әнидән, бер әтидән туган. Шуңа күрә ул туган. Бер караганда исем бит инде ул, икенче караганда фигыль, туган, родился. Шулай бит инде. Туганнар, родились булмый бит инде алар. Туганнар родные, чөнки алар туганнар. Шулай бит инде. Бу синең родной дядя, чөнки алар синең әтиең белән, синең әниең белән бер туган. Синең племянниклар сиңа якын, чөнки алар синең бер туганнарыңнан туган. Шуңа күрә нәрсә? Бу түгәрәк ни инде бу? Шундый якын булган хайырлы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең Ар-Рахман, аның рәхмәтен күрсәтә, шиксез. Ар-Рахман ди, Ар-Рахим да дими, карагыз. Аллаһ Тәгаләнең бар бит ике исеме. Ар-Рахман, Ар-Рахим. Шулаймы? Ар-Рахман Аллаһның гомум рәхмәтен күрсәтә. Ар-Рахим Аллаһ Тәгаләнең нәрсә? Мөселманнарга булган рәхмәтен күрсәтә. Кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәте мөселманнарга гына бар. Бу дөньяда бөтенесенә. Шуңа күрә монда туганлык та Ар-Рахим ул менә шушы туганнар арасындагы якын мөнәсәбәт, үзара рәхимлелек инде. Ансы фикъ дәресе. Әйе. Ләкин садака турында һич шиксез алар мохтаҗ икән, аларга бирергә кирәк инде. Киттек алга таба, без хәзер хәдисләрне карадык. Хәзер инде әйдәгез кайбер шушы пәйгамбәрбез вакытында булган вакыйгаларга тукталып китик. Вакыйгаларга. Амр ибн Абаса ас-Сулами дигән сахаба булган. Нәрсә диенде? Без ди хәзер бу хадис узын безнең. Бәлки мосын калдырып торыбыз. Әйдәгез, менә шушы алдагы хадис белән бәйле, Рахим белән бәйле, шулай ук тукталып китик. Монда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе килә Гайшадан. Пәйгамбәребезнең хатыныннан килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: "Ар-рахиму шиҗнатун, фаман васалаха васалтуху, ва ман катагаха катагтуху" ди. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең Ар-рахим, ягъни туганлык ди. Туганлык ул Аллаһ Тәгаләнең шушы үз исемен биргән бер заты, шулай бит инде, аның гарышында тора, һәм кем шушы Аллаһ Тәгалә үз исемен биргән шушы затны бәйли, Аллаһ аның белән бәйләнештә була, һәм кем аннан үзелә, Аллаһ Тәгалә аннан үзелә ди. Менә бу дагын күрсәтә инде шушы мондый хадислар күп. Һәм әле аның шунсы бар, ни дип килә? Аның теле бар дип тә килә. Теле бар. Ягъни Аллаһ Тәгалә тел биргән, менә дуга кылды бит инде. Дуга кылды, дуга кылмаса,
аның инде булмас иде, шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзер табам мин аны ул хадисне лаха лисанун талқун залқун яумал қияма ди. Менә Абул Анбаса тапшыра, мин ди Абдулла ибн Амрга кирдим ди, һәм ул ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның безгә сахабасы инде сөйләде ди. Менә шушы рахым ул Аллаһы Тәгаләнең рахманнан ди алынган ди. Ягъни туганлык Аллаһның исеменнән алынган. Кем аны бәйли, Аллаһ аның белән бәйләнә, кем аны өзә, Аллаһ аның белән өзә. Һәм нәрсә ди? Туганлыкның бар матур сөйләүче теле ди. Теле ди. Һәм ул кыямәт көнендә сөйләячәк ди. Ул кыямәт көнендә сөйләячәк ди. Бу Имам Бухари риваятендә килә. Шуңа күрә Аллаһ каршына баскач, кем туганлыкны үзгән, туганлык чыгып үзе сөйләячәк инде. Кем туганлыкны бәйләгән, туганлык чыгып шушы бәйләүчеләрне үзе сөйләячәк инде. Ягъни Аллаһы Тәгалә махсус шуның өчен аңа тел биргән. Ул ашыктан ашык сөйли, фасихун, талқун, ягъни ашык итеп сөйли торган тел бирде ди Аллаһ Тәгалә, һәм ул инде шушы теле белән сөйләячәк инде, сөйләячәк. Һәм менә алдагы хадис безгә инде ахырдан шушы туганлыкның зарлануын да китерә инде. Зарлануын да китерә. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, туганлык ул менә шушы Аллаһы Тәгалә биргән, Аллаһы безгә биргән шушы зат ди. Һәм ул Аллаһы Тәгаләгә ялварып дуа кылды ди. Нәрсә дип әйтте ди? Я Рабби, эй Раббым, инни қутиъту. Дөреслекдә мине үздиләр дип әйтте ди. Хәтерлисезме башта нәрсә дип әйткәне? Сакла мине үзелүдән диде. Һәм гарантия алды. Шулаймы? Риза булырсыңмы син диде, син үзгән кешедән мин үзеләм дип. Менә ул дуа кылды ди. Я Аллаһ, мине үздиләр дип әйтте ди. Я Раббым, инни усиа илайя. Миңа явызлык кылдылар дип әйтте ди. Миңа обижают ди. Я Рабби, инни зулимту. Миңа зулымлык кылалар ди. Миңа зулымлык кылалар ди. Ягъни димәк заманалар үтте. Кешеләр туганлыкның кыйммәтен югалта башладылар. Туганлык җипләрен үзә башладылар, туганнарыннан ерагая башладылар һәм ничек булай инде пришлось туганлыкка нәрсә эшләргә, тагын Аллаһка зарланырга. Башта бит инде ул гарантия алган иде. Шуңа күрә ул әйтте ди: "Я Рабби, инни қутиъту." Я Аллаһ, мине үздиләр, миңа явызлык кылалар, миңа зулымлык кылалар ди. Ягъни зулымлык кылу, люди проявляют ко мне несправедливость. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте бит, туганлык җипләрен ныгытырга тиешсез диде. Үзмәскә тиеш, сакларга, мине үздиләр ди. Миңа зулымлык кылдылар ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә инде аңа җавап бирә. Аңа җавап бирә, фаюҗибуха. Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ аңа җавап бирде ди: "Ама тардайна ан ансила ман васалаки ан асила ва ан aqtaga man qata'aki." Син риза булырсыңмы ди? Әгәр дә сине бәйләүче белән мин бәйләнештә булсам, сине үзүчедән мин үзелсәм ди. Шулук җавап килде. Шулаймы? Шулук җавапны Аллаһы Тәгалә бирде туганлыкка. Туганлыкның ике дугасын истә калдырырга кирәк. Ике дугасы. Берсе башта, берсе ахырда инде. Әле кыямәт көнендә дә нәрсә? Туганлык торып сүз әйтәчәк. Кемнәрнедер әйтәчәк? Киләләр монда. Син монда туганлык җипләрен бәйләдең дип кемнедер инде Алла сакласын хәлак итәчәк, кемнедер туганлык җипләре күтәрәчәк инде. Менә бу да күрсәтә туганлыкның дәрәҗәсе, туганлыкның әһәмияте. Һәм менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук безгә нәрсә диде? Адам баласының ашаган ризыгы, адам баласының менә шушы тормыш бәрәкәте дә бик турыдан туры бәйле, бик каты бәйле нәрсә белән? Безнең туганлык җипләребез белән. Туганлык җипләребез белән. Һәм моның хикмәте нәрсәдә? Менә ике бер туган бит инде, алар бит икесе дә
икесе дә ризыгын бер карыннан тапканнар. Шулай бит инде. Бер кан аша, әнинең организмы аша кергән. Аннарысын икесе дә бер күкрәк сөтен имгәннәр. Шулай бит инде. Алар туганнар. Хәтта менә исламда бар бит әле мәхрәм кешеләр бар туганлык белән, бар күкрәк сөте белән. Шулай бит. Менә Аллаһ Тәгалә шулай, Аллаһның хикмәте бит инде бу. Мәсәлән, әгәр дә бер ана абсолютно шит булган, бер нинди туганлык элемтәсе дә булмаган баланы алып, бер мәсхәбтә инде әйтелә, туйганчы бер мәртәбә, кайбер мәсхәбтә 5 мәртәбә дип килә. Ягъни бала үзе авызыннан имшәкне ышкындырганчы, туйганчы имә икән, бу бала аның баласына әйләнә. Бу ана аның анасына әйләнә. Шулай бит инде. Бу бала аның баласына, алар туганга әйләнә. Алар бер кайчанда өйләнеш алмыйлар. Алар бер кайчанда гаилә курамыйлар. Өйләнешкән икән аерылышырга тиешләр. Чөнки алар как бер туган кебек. Буларның бит инде димәк сөт кенә түгел, буларның ризык белән нәрсәдер була, димәк кан буталган кебек. Һәм уйлап карагыз, бу бит инде 2 ел ана мыныймызды, 2 ел мыныймызды. Булар бит инде 2 бер туганның, карагыз, күпме алар бер карында, бер ризыклы, бер күкрәк имгән, бер сөтне эчкән. Шулай бит инде, бер анаша. Һәм менә Аллаһ Тәгалә шулай теләде, ничек әйтергә, гомер буе бала бер карыннан ашамый бит инде. Гомер буе бала бер күкрәк имми һәм бер әтияб кайткан ризыкны ашамый. Алар бары ничек диләр әле, ана күңеле балада, баланыкы далада ди. Балалар чыгып китәләр. Кыз кияүгә чыга, все, аның үзенең бюджет, үзенең кошелек, үзенең ни, хәзер шулай бит инде, ир аша, ир чыгып китә, ул эшли башлый, тырыша башлый. Аллаһ Тәгалә шулай теләде, ләкин карагыз. Башта шибиләр бер савыттан ашады бит инде. Бер карында ясалды, бер йомыркадан чыкты бит инде. Аннарысын бер күкрәкне имде, аннарысын бер табыннан ашап үстеләр дә, хәзер аерылыштылар. Шулай бит инде, тормыш, нишисең? Тегесе монда, монсы тегендә, берсе Казанда, берсе Мәскәүдә, берсе. Ләкин карагыз, буларның аралары ярагайса да, буларның, белмим, ризык казаннары айрым булса да, шулай бит инде. Киремнәре төрле булса да, бысы кайдыр кияүдә, бысы кайдыр өйләнгән, үз эше бар. Буларның ризыклары һаман бәйле. Буларның ризыклары һаман бәйле. Менә урыслар әйтәләр бит, невидимые нити дип. Менә шушы аларның ризык бәрәкәте һаман бәйле. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әйдәгез шул хадис белән бүген нитәрбез, тамамларбыз дәресне иншалла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мен ахабба ан юбсата лаху фи ризқихи ва юнса лаху фи аtharihi фальясил рахима. Бухари, Муслимдә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр арагыздан берегез ди, үзенең ризыгының киң булуын, ризык киң булу димәк күп булу, мул булу, шулаймы, бәрәкәт. Һәм гомеренең узун булуын теләсә ди, әсәр дип килә инде ул, әсәр аның изе киң булуны, узун булуны теләсә ди, туганлык җепләрен бәйләсен ди. Ике әйбер теле икән ди. Ризыгының киң булуын, гомеренең узун булуын теле икән, ике әйберне, туганлык җепләрен бәйләсен ди. Монда инде сорау бирә алабыз. Кем теләми ризыгының киң булуын? Шулай бит инде. Кем теләми гомеренең узун булуын? Киң ризык, узун гомер без һәр вакыт аны теләдек. Һәр вакыт телибез. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Ризыкны киңәйтүче туганлык, гомерне узунайтучы туганлык. Бу хадис Анас ибн Маликтә килде. Имам Бухарида башка бер хадис килә. Моны Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра. Мин ди ишеттем, сөйкле Пәйгамбәребезнең шундый сүзләрен ди, кемне ризыгы киң булу, гомере узун булу сөендерсә ди, кого из вас обрадует ди, сөендерсә ди. Кемне сөендерми инде? Менә әллә нинди имансыз, динсез кешегә килсәң дә, Аллаһ юк дип, узун гомер телисеңме дисә, ди, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә салган, гомерне яратабыз. Аллаһ салган, ризык яратабыз. Күбрәк булса, тагын да яратабыз. Шулай бит инде. Ризык дигән сүз инде муллык, шулай бит. Бер кемгә дә хәерчелек теләмибез бит инде. Бер кем үзенең баласында, хәерче генә булсаң ярар иде дип, әле шулай бер көнне бер гаиләгә бардым да, әтиләр инде 5 намазда аксакалыбыз ашагач дуга кыла инде. Шунда бик озак дуга кылды инде. Аннан бик миңа бер җөмләсе бик кызык булып китте. Я Раббым, балаларымны сынасаң да, юклык белән сынама, барлык белән сына диде. Бу ни инде бу? Ике яклы ни. Бер яктан сынау сорага ярамый. Шулай бит инде. Икенче яктан
кімдір ауырлыққа түзіп те, кімдір байлыққа түз алмасқа мүмкін. Шулай бит инде, түз алмасқа мүмкін. Шуңа күрә әти инде үзенчә яхшы булсын дип әйтте инде. Сынасаң да байлык белән, муллык белән сына диде. Икенче яктан инде менә шулай ул бит бары сына дип әйтте. Сына дип әйтте. Шулай бит инде. Шөкер итсеннәр дип әйтмәде. Менә бик сак булырга кирәк инде. Сынау сорасаң, димәк, ул сынау килергә дә мөмкин. Тем более әтиянинең. Менә шуңа күрә пәйгамбәр нәрсә диде? Кемне ризыгы киң булу, гомере озын булу сөендерсә ди, туганлык җепләрен рахимә, фәльясил рахимә, туганлык җепләрен бәйләсен ди. Бу имам Бухарида килә. Менә шуңа күрә туганлык җепләрен бәйләүнең бер татлы җимешләре бу. Туганнары белән туганнарча яшәгән кеше бай була. Без аны сөйләштек әти-әни мәсьәләсендә дә. Иң якын туган, шулаймы? Әти-әнисенә хезмәт иткән, әти-әнисен зурлаган, ул кеше ачтан үлми. Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәт бирәчәк. Ул бай булачак иншалла. Аны без сөйләштек. Нәкъ шулай туганнар белән, туганнарын барлап, туганнарына ярдәм итеп, туганнары белән бергә ризыгын бүлешеп, ярдәмләшеп яшәгән кеше ул иншалла бай булачак. Аллаһ Тәгалә аңа аның табынын киң, гомерен иншалла озын итә. Һәм монда инде шундый сорау туа, ничек итеп язмышында билгеләнгән ризыкны киңәйтергә. Һәм ничек итеп инде язмышында язылган гомереңне озынайтырга. Монда бит инде сорау туа, ризык киңәяме, гомер озынаямы соң ул? Шулай бит инде. Чөнки мәсәлән сиңа тәкъдиреңдә язылган икән, мәсәлән 60 яшьтә үлергә. Хәзер син тиз генә туганлык җепләрен бәйли башлагач, син бит 65-кә яшәмисең кебек килеп чыга. Шулай бит. Яки синең һәрбер ашыйсы ризыгың, һәрбер керәсе акчаң, рублең, долларың, динарың, дирхамың, ул бит сиңа язылган. Ничек инде ул үзгәрәмени? Менә шуңа күрә монда галимнәр берничә аңлатма бирәләр. Шуларның берсе инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән бит, язмышны дугадан башка нәрсә үзгәртмәс ди. Шулай бит. Шуңа күрә тәкъдир 2 дәрәҗәдә дип әйтәләр. Берсе лаухул махфузда, бу инде иң югарыда, ансы үзгәрми. Икенчесе кадр кишләрендә төшә күккә, шулай бит инде. Аллаһы Тәгалә бу бәндәм шушы кадәр ризыкта булырга тиеш иде, ләкин шушы эшләрне эшләде дә, аның ризыгын арттырдым дип, дуга нишләде? Аның тәкъдирен үзгәртте кебек килеп чыга. Шулай бит. Ягъни дуга сәбәпле аның тәкъдире үзгәрде. Монда дагы туганлык җепләрен бәйләү сәбәпле, туганнарына ярдәм итү сәбәпле нишләде? Аның ризыгы артты кебек килеп чыга. Аннарысын бит тагын бер әйбер бар. Аллаһы Тәгалә сиңа бер әйберне теләсә, нишли? Ул әйбернең юлын ача. Шулаймы? Мәсәлән, Аллаһ синең бай булуыңны теләсә, ул сиңа кәсеп бирә. Ул сиңа билим бирә. Ул сиңа тырышлык бирә. Һәм син шушы кәсебең, кәсеп, ремесло, шушы тырышлыгың, шушы билимең сәбәпле, шушы тормыш тәҗрибәң сәбәпле нишлисең? Син үзеңнең малыңны табасың. Яки шундый дус бирә, мәсәлән, ул сиңа ниндидер бер сәүдәгә нигә ярдәм итә. Ягъни юлын ача сиңа. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә берәүне хәер итәргә теләсә, әлбәттә ул үзеннән дә тора инде. Без Аллаһ бөтенләй явап куймый. Мәсәлән, ул кеше ялкау була, ул кеше мәсәлән надан була. Әйтәләр бит, ялкаулык белән ялкаулык белән наданлык никахлашканнар да ди, аларның балалары хәерчелек туган димә әле, шундый бар бит инде сүз. Шуңа күрә ул бөтенесе предпосылка бит инде, нәрсәгәдер. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә кемнедер байтырга тели икән, ул аның сәбәбен бирә. Мәсәлән, менә бу байыды, чөнки туганнарын барлый. Чөнки туганнары белән бергә, аларга ярдәм итә. Һәм аның бу барыбер сәбәп булып чыга нәрсәгә? Аның бай булып яшәвенә, ризык киң булуга, гомер озын булуга. Шуңа күрә монда бер мәгънәсе шул. Икенче мәгънәсе бәрәкәт. Бәрәкәт. Ягъни синең шул ук 60 елың яшисең, 61 түгел. Бар 60 яшыңда үләсең. Шул ук сиңа язылган ризык керәчәк, артыгы кермәячәк. Ләкин син туганлык җепләрен бәйләвең сәбәпле, туганнарың белән аралашу, дуслашуың сәбәпле нәрсә? Синең булган гомерең бәрәкәтле үтә. Бәрәкәтле үтә. Син бәлки 60 елыңда, 60 яшыңда шул кадәр күп изгелек кылырга өлгергәнсең. Пәйгамбәрбез дә 63 кенә ел яшәде, ләкин аннан хәерле кеше юк. Кыямәт көнендә аннан дәрәҗәле кеше юк. Шул ук адәм ничә ел яшәде? 1000 ел яшәде. 10 мәртәбәдә түгел, шулаймы?
Ничә мәртәбәгә күбрәк яшады, ләкин бит аның дәрәҗәсе пәйгамбәребез кебек булмаячак. Шуңа күрә пәйгамбәребез 63 яшында, әле ул безнеңчә карасак 61 генә була бит әле ул бит ни белән? Ай календары белән. Менә шуңа күрә бәрәкәт бирде. Синең гомерең бәлки озын да булмады, ләкин синең шул кадәр тормышың бәрәкәтле үтте, яхшы үтте, файдалы үтте. Син анда күп мизгелекләр кылылды. Һәм ризык та шулай. Мәсәлән, булырга мөмкин 2 әби пенсиялары бер. Менә берсенең бөтенләй бергә җитә кебек, икенчесенең бер-бергә дә җитми. Кирәкмәгән ниндидер чыгымнары килеп чыга, кирәкмәгән ниндидер әйберләр килеп чыга. Юк, аның куанышы юк. Или мәсәлән, авылда икесе дә бер үк ничек әйтергә, бер үк маллар үстерәләр. Берсе рәхәтләнеп шушы малларының бәрәкәтен күрә, итен ашый, каймагын ашый, гаиләсен итә, икенчесе менә каядыр нәрсәләр китә инде, ни бер рәхәте юк, ни бер файдасы юк. Ягъни берсенең бәрәкәте бар, икенчесенең бәрәкәте юк. Шуңа күрә әйтәләр бит, бәрәкәт кеше әйберне дә зур итә, бәрәкәтсезлек зур әйберне дә юк итә ди. Күп әйберне дә юк итә ди. Шуңа күрә күп вакытта тормышта даже проблема акча җитмәүдә дә түгел, бәрәкәте юк. Бар кешеләр, алар бездән 100 мәртәбә күбрәк кешеләр. Аларны күрмиләр. Кайдыр берсенә взятка биреп, берсенә тегене биреп, бысына биреп, ул кайдыр китә дә бара. Бәрәкәте юк аның. Шуңа күрә әйтәләр, инде тормышыңның бәрәкәте булсын дисәң, менә шушы туганлык җепләре инде. Туганлык җепләре һәм менә аны инде сорашабыз, кайбер хәзрәтләр бар, дуслар бар. Нидә гарәп илләрендә менә бар бит инде бүген хәерче илләр, шул ук даже Палестинаны гына алмасаң да, анда сугыш инде ярар, Аллаһ ярдәм бирсен. Мәсәлән, Сириядә бик күп мохтаҗлар бар. Ливан мәсәлән, Ливан бит инде менә ничек юкка чыгардылар бит инде целый бер илне, шулай бит инде Ливан. Менә кешегә элементар менә ашарга юк, ни юк, менә сөйләшәбез бит инде Рамазанда нинди проблемалар, безнең бар фондлар, Мәскәүдә фондлар бар, аларга ярдәм итә торган. Менә шунда дагын минем ничә тапкыр ишеткәнем бар, кемнең туганнары күп, һәм алар бергә аларга җиңелрәк ярдәм. Менә авыр вакытта да туганнар белән булганда җиңелрәк. Чөнки барбер бер-берсенә ярдәм итәләр, берсе ит тапса монсына бирә, әтиянине бергә карыйлар. Ул бит даже менә мәсәлән, хөкүмәт, дәүләт карамый әби бабайны, мәсәлән, олыгайган көннәрендә. Бер баласы караган мөмкин, 3 улы караган мөмкин. Шулаймы? Ул бит 3 улга бары җиңелрәк. 3 ул әйтергә мөмкин. Нәрсәсе бар инде безгә шушы яраткан икәү генә бит инде ул безнең әтияниебез дип рәхәтләнеп, аларны шәшәк итеп карап торган мөмкин. Менә шуңа күрә андагы хәзрәтләр дә әйтәләр, менә имамнар, остазлар, ни ди, туганнар күп булса рәхәт ди. Барыбер җиңелрәк ди. Авыр вакытны җиңергә туганнар белән җиңелрәк ди. Менә шуңа күрә Аллаһның бер бәрәкәте инде бу. Кемне ризыгы киң булу, гомере озын булу шатландырса, нәрсә ди? Ул туганлык җепләрен ныгытсын. Ярар, без шушы хәдистә тукталыйк, аннары соң инде алга таба әле тагын хәдисләрне карарбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.